Әхиретләрем әлдә килгәнсез. Менә көз көне бит инде безнең кич утырышушы каз канаты сыдырырга чакырдым сезне. Шул. Менә мин шушы каз канатларын карагыз әле инде матур итеп сыдырабыз. Шуны мендәрләргә тутырабыз. Ул мендәрләр шул кадәр кабарып китәләр. Менә шушы өннәрдән. Кияүгә чыгасы кызларга пар мендәрләр әзерләйбез шушы мамыктан. Олар кабарып, йомшак булып китәләр. Шулай, Әхирәткәйләрем. Сыдырган канатларыбыздан каурыйларын су буйларына чәчәбез. Икенче елга казларыбыз күп булсын дип. Менә шул сыдырган канатлардан менә нинди матур канат ясадым мен. Моның белән тейкмәк майлыйбыз. Борынгыл шушындый да. Һәр беребездә ясый торган ик бит шушындыйлар белән. Бигрәк шулай. Синеке бигрәк матур чыккан. Матур килеп чыкты. Борынгыдан килгән. Инде әхирәтләрем, бездә бүген кунак кызы бар. Тагы бер йоласы бар бит әле. Менә казның кыйрык кырыендагы җенен алып, кулына тотып, тышка чыкса, кунак кызыбыз менә шундый егеткә кияүгә чыгарга тиеш. Бар әле, Айгөл кызым, бар әле чыгып кер әле. Бар. Кем беләгер микән? Хәзер карап кирим әле. Ни булды? Миңа корт бабай, коршыма ясый. Минем киявым һәм бабай буламын инде. Айгөл кызым, булмай кайгырма. Ясәви бабаң күп кешеләксәле, ул 70 төрле һөнәргә дә аз аңа. Колайчы да, тимерче дә кулыннан килмәгән эш юк. Җитмәсә матур итеп җырлайды әле ул. Синең курыкма, хәзер синең киявең уңган булган егет булачак. Аптырап турма кызым, Җырладык. Әйдәле, ясәви бер матур җырыңа башла әле. Матур күбәтәйемне киейм әле башта. Менә.
Ағасылар, ағасылар, келе шулай. Узған ғұмыр кері қайтмай, яшы ғұмырлері де шулай. Узған ғұмыр кері қайтмай, яшы ғұмырлер де шулай. Менә бит ой рәхмәт. Эй, рәхмәт ясауи. Каралы балалар сыдыра беләсезме? Булдымы балалар? Сезнеке биттеме? Каялы, карайык әле. Балаларыбызда матур иттереп менә җеннәрне. Биттеме синеке? Менә тагы сиңәме? Менә тагы. Менә молодец. Безнекеләре дә бирәле күп. Күп булсын, әйе. Менә шушылай матур җырлап бик. Хәзер инде тәйкмәкләребез пешәр. Тәйкмәкләребезне пешерәбез.